Пруссия халкы һәм Пруссия дәүләте башта татарлар белән, андары гына төрекләр белән, госманлылар белән танышты. Һәм хәтта Берлинга килгән беренче илчелек, ул татар илчелеге булган, Кырым ханлыгы илчелеге булган 17 гасырда, бары тик 100 елдан соң гына инде Берлинга беренче госманлы вәкиле килә. Шуңа күрә татарлар белән Германия инде күптән таныш. Әлбәттә, беренче танышу ул сугыш аркылы булган. Чөнки ул вакытта, ул әле 13 гасырда, әле монгол яулары килгәндә бик зур курку булган. Хәтта кайбер шәһәрләрдә, мәсәлән, Магдебургда татарлардан сакланыр өчен махсус диварлар кырганнар. Ул татар манарасы дигән манара хәзер дә Магдебургта саклана. Шуңа күрә башта немецлар татардан куркып торганнар. Әмма әкрен бу контактлар киңәя барган, һәм инде Польша җирләре, татарлар яшәгән Польша җирләре инде Пруссиягә кергәч, Польша гаскәрендә хезмәт иткән татарлар инде Пруссия гаскәренә дә кабул итә башлыйлар. Татарлар бик яхшы яугирләр, бик яхшы сугышчылар булганнар, һәм аларны беренче мәртәбә кабул иткәч, алар үзләрен Европада да бик яхшы күрсәткәннәр, һәм шуңа күрә төрле дәүләтләрдә, Европаның төрле илләрендә, аларның гаскәрләрендә шулай ук татар җайдаклары пайда булган. Чөнки ул заманда ул хәрби моданың бер өлеше булган. Һәрбер патша, һәрбер князь үз гаскәрендә татар җайдакларын күрергә теләгән. Татар җайдаклары ул гади солдатлар дәрәҗәсендә булмаган, алар элитар гаскәриләр булган. Мәсәлән, Петр I, Фридрих I-гә 20-дән артык сугышчылар бүләк иткән, алар 2 метрдан биегрәк булганнар, аларның арасында татарлар да булган. Алар Потсдамда беренче татар-мөселман мәхәлләсен оештырганнар. Һәм мәсәлән 17 гасырда, 18 гасырда татар җайдаклары алар инде иң кыйммәтле, иң абруйлы дипломатик бүләк дип саналганнар. Солдатларның бер өлеше ватанына кайтырга теләгән, чөнки алар ничектер үзен ят сизгәннәр Алман илендә, ә инде кайбер өлешләре алар Германиядә төпләнеп калганнар, үзләренең гаиләләрен төзегәннәр, һәм аларның дәвамчылары, аларның туганнары әле һаман да Германиядә яши. Безнең татар немец белән көрәшкән инде, үз вакытында Польша ягы булып, Тевтонский орден дигән шундый оешма бар иде, шуның белән сугышып, Грюнвальдский менә сугышта ул бит катнаша. Шул тарих белән күбрәк бәйле безнең немец белән ике ара мөнәсәбәтләр. Пруссиядә сакланып калган күп кенә чыганак, 400-дән артык. Шуңар әле аны беркем дә өйрәнмәгән. Без әле беренче булып менә аны күрәбез. Әле менә һәр кешеләр кирәк укый ала торган. Немецлар безгә аны тапты инде. Дөресен әйткәндә, алар үзләре дә белмәгән. Менә бергә шундый ике ара мөнәсәбәт ул бик файдалы безнең өчен. Без Польшада таптык, күп кенә чыганак, менә Германиядә шул дәвам итсәк, әле тагын күп кенә шундый документлар чыгар дип уйлыйм. Хәзерге көндә билгеле булганча, Европада бик күп кеше ислам динен бик өстен генә күз аллый. Имеш, менә соңгы 20, 30, 40 ел эчендә мигрантлар килгән, монда килеп урнашкан. Европа өчен бу абсолют чит бер күренеш, ят күренеш, дошманлы мөнәсәбәт кенә булырга мөмкин аңа дигән фикерләр. Ләкин бу фикерләр барысы да кызганычка каршы наданлык нәтиҗәсе, наданлык галәмәте. Чөнки Европадагы ислам дине тарихы ул берничә гасыр тарихы. Һәм менә юкка гына түгел, Германиянең канцлеры Ангела Меркель үзенең бер чыгышларында шундый бер сүз әйтте, шундый бер фикер җиткерде: ислам ул безнең тормышның бер өлеше дип. Европада ислам диненең вәкилләре инде моннан 400-500 ел урнаша башлаганнар. Үзәк Европаны күз алдым, Көнбатыш Европаны.
Бигрәк тә ул халыкара мөнәсәбәтләр белән бәйле, менә сугышчан мөнәсәбәтләр белән бәйле, ул сәяси мөнәсәбәтләр белән бәйле. Чөнки Германия ул Кырым ханлыгы, Польша, Литва татарлары, Бөек Литва князьлеге белән, Рус дәүләте белән, азмы-күпме Казан ханлыгы белән элемтәдә торган. Бу күргәзмәнең тагын бер кызык өлеше ул аудиовизуаль өлеш һәм биредә без Германия табылган безнең татар тавышларын күрсәтәбез. Мәсәлән, Беренче дөнья сугышында әсирлеккә эләккән татарлар арасында Германия галимнәре тикшерү эшләрен алып барганнар һәм алар шул татарлардан җырларны, дәгаларны язып калдырганнар һәм без хәзер инде менә шул 20-нче гасыр башында яңгыраган татар киләрен, татар моңнарын ишетә алабыз. Һәм шулай ук Икенче дөнья сугышы вакытында Идел Урал легиончыларының шулай ук үзенең кыллы ансамбле булган һәм без 2 ел элек Лейпцигта Германияның милли китапханәсендә бер табак таптык. Анда инде шул Идел Урал легион ансамбленың шулай ук киләре һәм җырлары язылган һәм без бу пластинканы, бу табакны 70 елдан соң беренче тыңлаучылар булдык. Бу шулай ук искиткеч тойгылар тудырды бездә һәм бүген безнең күргәзмәгә килгән кешеләр шулай ук менә шул җырларны, шул киләрне тыңлый алалар. Безнең илебез Идел Урал дөньяның иң бай илләреннән берсидер. Аның тупрагы бик үзле булганга, Идел буеның бодайы, бурайы, арышы, сулысы, борчагы бик туплыклы була. Ва бу иделләр илебезнең һәр бер кысмагыны уңайлы юллары берлә бер-беренә баглап, аның хуҗалыгын, мәдәниятен бер төрдә алып баруга зур ярдәм итә. Әлбәттә, бу күргәзмәдә без Германиядә булган, хәтта бу бөтен Германиядә түгел, Бранденбург һәм Пруссия җирләрендә булган татар мультфильмнарының бер өлешен генә күрсәттек. Чөнки менә бер Пруссияның архивында гына анда 300-400 төрле татар ярлыклары, төрле хатлар ята. Шулай ук башка архивларда, башка музейларда дистәләгән, кайбер архивларда меңләгән документлар саклана. Һәм алар әле өйрәнүне таләп итә. Һәм мин уйлыйм, әле без күбесен әле белмибез дә, чөнки без әле бу эшне башладык кына һәм без әле бөтен немец архивларын карап та чыга алмадык. Димәк, әле безнең эшләребез бик күп һәм иншалла менә без бу чит илләрдә, Германиядә һәм башка илләрдә сакланган безнең татар байлыгыбызны закка булмаса да Татарстанга, Казанга кайтарып, безнең ватандашларга күрсәтә алырбыз дип ышанам.